Шушы мәһабәт бинада республикакүләм ифтар мәҗлесе узачак диеп көтәбез. Һәм әлеге көннәрдә, әлеге минутларда волонтерларыбыз катнашында эш алып барабыз. Һәм менә без бүгенге көндә инде шатланып әйтә алабыз, 700 волонтер җыярга үзебезгә максат куйган идек. Бүген инде безнең регистрация узган 750 волонтерыбыз бар. Әлеге волонтерларыбыз арасында Татарстаннан гына түгел, Ульяновск өлкәсеннән, Киров өлкәсеннән, Мәскәүдән килә торган яшьләребез бар. Алар, әле Самара бар. Алар үзләре юлларын түләп, безнең шунда катнашасыбыз килә, ярдәм итәсебез килә, диеп безнең волонтерлар командасына кушылдылар. Алар арасында татар булмаган, башка чит илләрдән килгән яшьләребез дә бар. Менә без бүген генә регистрация узган яшьләребез арасында Индонезиядән килгән егетләребез һәм кызларыбызның булуын ачыкладык. Волонтерларыбыз безнең нигездә өстәл әзерләү белән мәшгуль булачак. Менә бүгенге көндә инде без бер атна дәвамында егетләребезне чакырып, аларга аерым бик зур рәхмәт, өстәлләр төзү белән шөгыльләнәбез. Алар алдан әзерләнә, узган елгы белән аермалы буларак, урындыклар түгел, ә эскәмияләр куелырга тиеш. Алар хәзерге вакытта, хәзерге минутларда шушы өстәлләрне төзү белән шөгыльләнәләр. Юырга тиешле җиләк-җимешне, бозылмый торган әйберләрне әзерләп куярга киләләр безнең апаларыбыз, яшь кызларыбыз. Ә инде 22 көнне иртәнге сигездән волонтерларыбыз килеп, өстәлләргә эскәтерләрне җәеп, ризыкны өләшеп, кунакларны каршы алырга әзерләнеп торачак. Республикакүләм ифтар программасы инде күптән төзелгән. Алар арасында вәгазьчеләр, нәшид, мөнәҗәт әйтүчеләр булачак. Камил хәзрәтнең чыгышы булыр диеп көтелә. Казый Җәлил хәзрәт Фазлыевның чыгышы әзерләнә. Һәм инде сәгать алтыда кунакларны кертә башласалар, җидедә башланса әлеге культура өлеше дип әйтик инде, әгәр дә шулай әйтергә мөмкин булса. Аннары соң алар 20 сәгать 32 минутта Халык инде шушы намаз урыннарына таралачак. Һәм безгә Аллаһ Тәгалә шушы ифтарны тиешенчә дәрәҗәдә, халыкның күңеле булырлык дәрәҗәдә уздырып җибәрергә насыйп итсен дигән теләктә каласыбыз килә. Концерт вакытларында өч көн, өч көн, өч көн защитный покрытие белән ябып куйсаң, өч көн биеп, Сикереп, бер әйбер дә булмый. Ә монда ярты сәгать кенә чыгалар, ярты сәгать кенә чыгалар. Кеше берни зыян булмый. Һәм ялаяк түгел инде, баскетбол. Потом нужно за стол посадить. То есть там такая многоступенчатая серия идет. И возможности стадиона, так как у нас 45 тысяч людей, возможности стадиона позволяет. В любом случае, оно не футбольное мероприятие, но так как стадион большой, он может разнонаправленные мероприятия проводить. И здесь еще есть запас, то есть мы можем увеличить количество людей. Поэтому это мероприятие, оно будет, ну, проходить на высоком уровне.